16 гыйнвар көнне Казанның цирк бинасында яна грандиоз тамаша. Манзара музыкаль спорт премиясы узачак. Быел көрәш мәйданында Татарстан, Башкортстан, Удмуртия төбәкләреннән иң яхшы 20 көрәшче, профессиональ спортчылар бөтен Россия һәм халыкара турнирларда җиңүчеләр бил алышачак. Манзараның абсолют батырына чемпион билбавы һәм 100 мең күләмендә акча бүләк ителә. Көрәш абсолют үлчәү категориясендә уза. Чара татар эстрадасы артистларының чыгышы белән үрелеп барачак. Үзебезнең көрәшне саклап калуга менә шундый зур бәйгеләр, беренчедән инде минем аның дәрәҗәсе тагында күтәрәсем килә, призовой фондларда зур булыр дип, инде хыял, кайчандыр бәлкем 10 еллыкка без шундый дәрәҗәгә җитербез. Беренче урынны алган или пояс алган безнең җегетебез ким дигәндә 2 бүлмәле квартирага ия булырга тиеш. Икенче урында 1 бүлмәле квартирага безнең төзелеш компаниялар бар, алар белән без фикергә шуңа күрә елдан-ел инде моның дәрәҗәсен үстерергә тиештебез без бергәләп. Рәхмәт бүгенге көндә безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка ул проектны поддерживать итте, һәм аңа ниндер финанс чыгымнары бүленеп бирелде.